Сугыштын батырлары, мытылмас инде атлары, үләнгә җиргә әйләнгән, исләрдә безем сакланган. Егетлек бердә үлмәя, яндырган утлар сүнмәя. Шул утның ярыгы йөрәкте йотар, яшәүде саклар. Син безем яшьләргә кара, уларга сокланган дөнья. Батальон җирешеп торган, ул минем исемдә калган. 25-кә тулмайда алдылар сугыш майданда. Син таныйсың уны уякка шапкан Берлинде. Арыйды шундый бар батыр, сүрәткә син карап утыр. Үзләре уннан сүнмәгән, ул канлы дошпанды җиңгән. Ул тагы безгә карайды, бу затты мантпаныз диде. Бүгенге безем яшьләргә ул билгә булсын, исләрдә алсын.